Жугускай кората национальный гимназия үлелән камсан териллән калбите сүлбе 5 сылла өргөйдә үлейнән. Беге жекерген атыттан итиге стиңник агардара тақбыл болуқтар. Үлейгенен гимназия. Үлейгенен. Күнді оскола үлехеттерин күнді учуталлары бу юбилейдә күнгүтнен сүлбе 5 сылгытнан исүрәктән агардале тибит. Онна барыгытыгар доробияны, онна эйни багары тибит. Беге тапталлага школа бит. Төрәбит күненән итедек истегендәге гардалибит, томтатчы сүрбәбия сагын толла. Онытын бегне букавары йөрәт бит учталлар бутын. Ис сүрәхбеттән йөрән көтән торан бу бирәһәннигенән гардалибин. Этиктабаллах сүрәхбер Чугас гимназиям сүрбәбес сагын тол бутыннан итедесендәге гардалибин багарабын. Саха серегер бир самай чулу оскола. Мен гимназиям болар, онда мен гимназиянан алыс теңкең туттабын. Жыл саргыны багарабын.